Иманның ул аларда нигезләнгән һәм ансыз дөрес булмаган баганалары бар. Шул баганаларның берсе тәкъдиргә ышану. Ягъни яшәештә нинди генә хәл булмасын, бу Аллаһның тәкъдире һәм һәрбер вакыйгада Аллаһның гыйлеме һәм хикмәте. Тәкъдиргә иман китерүнең дәрәҗәләре бар. Беренчесе, Аллаһның үзлексез гыйлеме барлыгына һәм ул барлык нәрсәне үз гыйлеме белән чолгап алганына ышану. Аллаһ нәрсә булганын, нәрсә барын һәм ни булачагын тулысынча һәм җентекләп алдан ук белеп тора. Аллаһ әйтте, хакыйкатьтә Аллаһ бар нәрсәне дә белүче. Һәм ул нидер белмичә, соңыннан белү, яинде нидер белеп аннары оныту сифатыннан пак. Аның гыйлеме гел булган һәм бу гыйлем мәңгелеккә калачак. Шулай ук тәкъдиргә ышанудан язмага ышану. Аллаһ ләүхул мәхфузда мәхлукларның язмышларын алдан ук язып куйган. Барлык үткән нәрсәләр, хәзерге вакыттагы хәлләр, шулай ук кыямәт көненә хәтле булачак бар нәрсәләр дә Аллаһның китабында язылып куелган. Аллаһ әйтте, без һәр нәрсәне санап аңлаешлы булган китапка яздык. Хәдистә әйтелгәнчә, беренче итеп Аллаһ каләмне барлыкка китергән һәм аңа кыямәт көненә кадәр буласы бар нәрсәне дә язырга әмер иткән. Шулай ук тәкъдиргә ышануга аның теләгенә һәм ихтыярына ышану да керә. Һәм яшәештә ни генә булмасын, ул бары тик Аллаһның теләге һәм ихтыяры аркасында гына булуына ышану. Ул теләгән нәрсә була һәм ул теләмәгән нәрсә булмый. Аллаһ эшләгән гамәлләре өчен соралмаячак, чөнки ул хакимлек һәм хикмәт иясе. Ләкин ул мәхлукларыннан кылган гамәлләре өчен сораячак. Шулай ук тәкъдиргә иман китерү ул Аллаһның бар нәрсәне барлыкка китереп булдыруына ышану. Без Аллаһ бөтен нәрсәне барлыкка китергәне һәм аннан башка барлыкка китерүче юк, һәм аннан башка Раббы юк икәненә ышанабыз. Аллаһтан тыш бар нәрсә дә халык кылынган. Аллаһ гамәлне һәм шул гамәлне кылучыны, шулай ук хәрәкәтне һәм шул хәрәкәтне башкаручыны барлыкка китергән. Аллаһ әйтте, Аллаһ бөтен нәрсәне дә барлыкка китерүче һәм ул бар нәрсәне саклаучы. Һәм кемдә кем тәкъдиргә иман китерә икән, ул бары тик Аллаһка гына тәвәккәл кылып, бары тик аңа гына сыйыначак. Барлык хәерлелек тә кимчелекләрдән пак булучы Аллаһтан. Сәбәпләр кылу тәкъдирдән булып тора. Шуңа күрә тәкъдиргә иман китергән кеше шәригатьтә рөхсәт ителгән сәбәпләрен дә кылсын. Сәбәпләр кылуны калдыру акылның тар булуына дәлил, һәм шул сәбәпләргә тәвәккәл кылу тәүхидтә кимчелек булуына дәлил. Һәм тәкъдиргә ышанган кешенең йөрәге тыныч, һәм мондый кеше бәла-казалар килсә түземле, какшамас була, чөнки ул бу вакыйгаларның аның өчен алдан ук язылып куйганын аңлый.